Татарстанның баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыевның җирлегебезгә беренче тапкыр килүе түгел. Ел сайын мөслимләр белән очрашып, үгет нәсихәтләрен биреп китә. Быел да район халкы аның вәгазьләрен көтеп алды. Мин Җәлил хәзрәтнең вәгазьләрен бик яратып тыңлыйм. Китапларын алып укыдым, һәр бер чыккан китабы белән танышып барам, бик яратам. Менә динне шундый гади итеп, гади мисаллар белән безгә аңлаешлы итеп аңлата. Күңел түрләренә барып җитә аңлаткан сүзләре. Бүген дә бик теләп, бик көтеп килдем Җәлил хәзрәтнең вәгазен тыңларга. Дин кардәшләребезнең эшчәнлеге белән танышырга Лениногорск, Сарман районы мөхтәсибәтеннән дә кунаклар килгән иде. Район мәдәният йортында зур залда оештырылган кичәгә халык күп җыелды. Бүген менә безнең җирлеккә үзебезнең баш казыебыз Җәлил хәзрәт Фазлыев безгә бүген инде кунакка килде. Һәм менә шушыннан файдаланып бүген инде мәдәният йортында без инде өлкәннәребезне дә чакырып, балаларыбызны да чакырып, тагы иманыбызны ныгыту, рухыбызны ныгыту максатыннан әхлак тәрбиясен тагы да үзебезгә балаларыбыз шул юнәлештә тәрбияләү максатыннан бүген инде менә шушындый матур вәгазь кичәсенә, тәрбия кичәсенә чакырылдык. Җирлегебездә балаларыбызның тәрбиясенә үсеп килүче буынга тәрбия бирү иң зур максатларыбызның һәм бурычларыбызның берсе булып тора. Бүген бирегә 8-9 сыйныф укучыларының килүе дә әхлак дәресләре кысаларында чираттагы дәрескә Җәлил хәзрәт белән очрашуга килделәр. Җәлил хәзрәтнең җиңеллек белән динне аңлатуы, тормыш-көнкүрештәге рухи-әхлакый мәсьәләләр хакында сөйләве күпләрнең күңелен әсир итә. Бу көнне ул мәңгелек темаларга, балалар тәрбиясе һәм гаилә кыйммәтләрен саклау мәсьәләләренә кагылды. Менә шушы 4 мәсьәләдә читенлек килеп чыга икән. Семья мәсьәләсендәме, балалар мәсьәләсендәме, дуслар мәсьәләсендәме, ризык мәсьәләсендәме, без Аллаһ Тәгалә белән икараны тикшерергә, төзәтергә кирәк. Җирлегебездә мәчетләр күп. Намаз укырга, дини йолаларны җиренә җиткереп, Аллаһыбыз кушканча яшәргә бөтен мөмкинлекләр дә бар. Ләкин яшьләребезне дөрес тәрбияләмәсәк, аларның тиздән бушап калуы ихтимал. Шуңа күрә милли, дини аңыбызга кайту бик мөһим. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.